Yılxavoy avılında, әмма Әлмәт районында аларны еш кына Yılxavoy авылы халкы демиләр, агап-гади сүз белән аңлаталар, мишәрләр. Үзләре алар безне суган кеше итте, суган яшәтә диләр. Әмма минем максат бүген аларның уңыш сырын белү бирдә, чөнки бик күп кенә эшкмәкәрләр яшәвен беләбез. Кызык һәм кызу булачак. Без бүген Yılxavoyда. Kızdıralar. Benim mındı yerige şora kurgenim yok ya. Вот yaşap күрсәтәләр улар. Молодцы. Күрсәгез инде атмосфера. Рәфис, давай киин. Давай армунга төшәсез, давай. Тапшыруына 10 минут içinde карагачтан шулай җайлы гына төшерәләр дип уйлыйсыздыр инде сез, әйме? Чынлыкта 3-4 сәгатьлек съемкалар бу. Исәннәрмесез? Исәнмез, апа? Исәнмесез? Хуш киләсез, рәхим итегез. Bütün yolabızны күрсәтәбез. Сез дә безнең белән әйдәгез әле җырлатабыз, биетәбез. Миңа костюм булыр микән? Бәрәкәй генә. Әлбәттә. Хәзер мин киенәм һәм шушы кизләү йоласында үзем дә катнашып караячакмын. Тимур, матурма? Biz hazır. Менә бу кизләү юласы дип атала һәм Сабантуй алдыннан яшьләр йорттан йортка йөреп, яулык җыеп, менә шушы изге кизләү җирендә Сабантуйны башлап җибәрәләр икән. Бу шундый традиция һәм мондый традиция Yılxavoyда гына бар. Һәм шушы традицияны мин бүген үземдә дә сынап караячакмын. Безне кыймак белән чәйдә эчертәчәкләр, хәтта самовар да бар. Миңа ярый торган шитек булмады. Мин шуңа кроссовкадан. Нинди җырлыйбыз инде хәзер? Авыл кие. Авыл кие. Сез беләсезме аны? Миңа да өйрәтерсез, мин авыл киен белмим. Тимур, сфоткаемся. Тимур, где ты? Нәрәфис абый, әйтегез әле, сездә димәк, шигу дигән әйбер дә әле дә бар, әйме? Йортлардан йортларга йөреп, менә шушындый яулыклар да бирәләр. Әлеге вакытта да бар инде ул чигүләр. Менә булар инде элеккегә биләр чиккәннәрне менә шулай силгә вакытында безгә бүләк итәләр. Туй вакытында арчылар бит авылга чиккәс менә монда киләләр, бөтен ниләр белән җыелашалар, суларны эчәләр. Чишмәнең суы тәмлеме соң? Бик тәмле. Хәзер кабып карыйбыз без аны. Тәмле икән суыгыз. О! Әллә Евровидениягә барырга инде. Җиңәрик без. Егетләр белән яшь кашан бирим әле. Вообще яшәргә. Очень нравится. Мин авыл кызы киянтә белән чилекне күрмәгәнгә һәм Чишмә буеннан киянтә белән чилек белән суап кайтмаганга 10 еллап узгандыр һәм мин хәзер хатирәләргә биреләм. Yılxavoyda әле дә шушы Чишмәдән киянтә һәм чилек белән суга төшү бар икән. Кызлар,
Менә сез әле дә йөгезә су килсә дә менә шушылай димәк кизләүгә еш кына су алырга төшәсез, әйме? Әйе. Менә урамнан киянтә белән кызлар кайтса үзе бер ям бирә торгандыр ул татар авылларына. Авыр түгелме соң? Авыр түгелме? Юк, юк. Кан төшмиме монда? Юк. Булай да кан төшкән безгә. Без яшьләр шулайрак бит инде сыдыграк. Мин ел хабыйга килем булып төшмәгәнгә бик сөенәм. Минем монда эшләтеп үтергән булырлар. На авылда фитнес. Ул менә шулайрак выглядит. Киттек. Тимур, страхуй меня. Әзрәк кенә авыртып торачак инде, ярар, нишесең инде кызлар монда берсе дә таза түгел, монда Илхавыйда шәм белән эзләсәң дә таза кызын таба алмыйсың. Чөнки менә шушылай эшләтәләр. Шуның киленнәр дә, әниләр дә строгий, по традициям яшиләр. Афәрин. Әгәр дә сезгә мишәрләр дисәләр, сез үпкәләмисезме авыл халкы? Юк, без бик шатланабыз, чөнки мишәрләр безнең иң көчле, иң уңган, иң булган халык. Бездә гомумән халык шулай сөйләшә. Үзләренең телләрен беркайчан да сатмыйлар. Илхавыйда ничә ел яшәсәм, сезнең кебек сөйләшә башлаячакмын. Ялхуай халкы бик үткен инде алар, бер ай эчендә рәтәбез. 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 Безгә мин сөйләшә башлаячакмын һәм мине рәтәшәкләр. Мишәр теленә. Әйе. Рәтәшәкләр. Ташытабыз. Тиләк кюәнтә белән Су ташытабыз. тасытабыз диләр. Алар ташыттылар инде миннән. Әйе. Дустаган белән шәйдә. Әйе. Суда эчтем инде мин. Әйе, менә шуны эчерәбез. Чәй Чашка белән Чәй эчерәбез. Чәй эчерәбез. Чәй içirəmiz. Әйе. Менә мишәрләрдә җ юк. Алар җирне йирдиләр. Без хәзер йирдә басып торабыз Әйе. һәм чәй эчеп йилендем. Яландым. Йылындым. Әйе. Йылындым. Илхавый җирендәге съемкалар менә шулай күңелле башланып китте. Безнең иҗат төркеме булай каршы алганнары юк иде. Менә шулай һәрвакыт күңелле итеп яшәгез. Сабан туйларыгызны исән-сау үткәрергә язсын. Молодцы! Афәрин сезгә! Кизләүдә съемкалар тәмам. Чишенергә вакыт җитте. Карамагыз. Мишәрләр сабан туйга менә шулай әзерләнә. Тимур, айда поменяемся местами. Короче, я лучше буду камеру. Да, а я твою камеру. Это хорошо. Мине телевизиядән кумасалар ярый инде. Мондай акцент белән. Бик күңелле. Киләле монда, менә монда бассам, мин күренәчәкменме? Әйдә, мин сине хәзер төшерәм, яме карарсың.